Битенә су бөркөгөнгә айнып киткән кыз башта үзенең кайда булуын аңламый торды. Ниндидер бер бүлмәдә җәелеп ята. Кыз күлмәк итәген тарткалап куйды, торып утырды, як-ягына каранып бүлмәне күзләде. Военкомат башлыгының бүлмәсе бит бу. Булганы бар иде монда Җәмиләнең. Класслары белән килгәннәр иде. Абау, текәлеп карап тора, бу кем икән соң? Военком түгел. Бигрәк шибәр инде. Җәмиләдән күзендә алмый. Үзе һаман елмая. Бөтен кеше сугыш башланганга кайгырып йөргәндә, бу тиле кебек елмаеп тора. Нигә аны монда алып кергән ул? Егет яныннан китәсе килмәсә дә, Җәмилә шәшрәп сикереп торды да ишеккә ташланды. Ишек ачылып китеп, аннан военком килеп кергәч, кире ишегенде. Абый, мине сугышка алыгыз әле. Миңа 18 тулды инде. Ышанмасагыз, кыз үз ялганыннан үзе уялып тукталды. Ярдәм көткәндәй үзенә күзләрен тутырып карап торган егеткә борылды. Тотлыга бутала сүзен дәвам итте. Минем врач буласым килгән иде. Сугыштан соң булырмын әле. Ә хәзер сугышка китәсем килә. Алыгыз инде абыйлары. Военком җитдиләнде. Салмак кына атлап кыз янына килеп басты. Аның кайдан кем булуын сорашты. Эшкерсез кыз бөтен хыялын сөйләп бирде. 16 яше яңа гына тулганын әйтергә җыенмаган иде дә, алдый белмәгән авыл баласы авызыннан чыккан сүзне тоймый да калды. Шулай итеп, сугышка китү планы барып чыкмады. Яше 18дә булмаганнарны алмыйбыз, диде военком. Военком янынан чыккан кызны хәрби егет куып тотты. Бигрәк каты чабасың син, артыңнан тиз генә куып тотармын диме? Аз гына туктап тор инде, танышык. Җиһангир минем исемем. Синекен белдем инде. Менә нәрсә Җәмилә, син сугышка барырга бик атлыгып торма. Мәктәбеңне тамамла, врачлыкка укы, аннан соң күз күрер. Бәлки, аңарчы сугыш бетеп тә куяр. Сугыш кызлар өчен түгел ул. Әле дә мине күрүгә башың әйләнеп егылдың. Немецны күрсәң, нишләрсең? Җәмиләнең ике бите уттай янды. Егетнең аз гына дигәне кичкә кадәр сузылды. Кызны бер генә минутка да яныннан җибәрмәде егет. Әллә нинди кагазларын тәртипкә китертте. Бер эшен бетерүгә икенчесен уйлап чыгарды. Кызның да егет яныннан һич тә китәсе килми иде. Бу минутларны озайткан өчен аңа эшеннән генә рәхмәт укыды, сөенде. Ул бәхетле иде. Башына сәер бер уй да килде. Сугыш аңа бәхет алып килде түгелме? Егетнең дә уя шул тирәдә бөтерелә иде. Сугышка китәр алдыннан гына очраган бу сөйкемле затны ничек калдырып китәсе? Озакка сузылырмы бу аерылу? Хисләрне саклап булырмы? Икесенең дә күңелендә бер юлы кабынган сөю чаткысы минутлар эчендә ялкынлы утка әйләнде. Аларга бергә булу, бер-берсенең сулышын тою, ялгыш кына куллары кулга тиеп китү дә рәхәт иде. Җиһангир кызны авылына кадәр озата кайтты. Җәмилә аңлады, егет җитди, әйткән сүзендә тора торганнардан. Монда егеткә ышанырга да, таянырга да була. Юл озын. Күбрәк Җиһангир сөйләде. Җәмилә ачык авызын ябарга да онытып тыңлады гына. Бигрәк күп белә икән бу егет. Йөргән кызы да бардыр, булмыйча булмас. Их, Җәмилә, соңга калгандыр инде. Монда егеткә гашык булмый кара. Җәмиләнең дә башын әйләндерде. Абау, бигрәк туры карый инде. Карашы белән яндыра, пешерә. Үзе һаман елмая. Әллә Җәмиләнең уйларын сизәме? Сөзәк тау башына менеп, авылның якында гына булуын күргәч, егет туктады. Җәмиләнең иңнәреннән тотып күзләренә бакты. Егетнең карашыннан очкыннар чәчелә иде. Җәмилә, мин хәзер сиңа йөрәгемне ачам. Моңарчы бер кемгә дә әйтмәгән сүзләр әйтәм. Сугыш башланды, Җәмилә. Бу бик хәтәр сугыш. Уйламагыз, бу сугыш шулай тиз генә бетәр дип. Озакка сузылыр әле ул. Барыбыз да ут эчендә калдык. Үлүчеләр күп булыр. Әмма исән калганнар өчен тормыш дәвам итә. Җәмилә, егет бик дулкынлана иде. Күренеп тора, аңа бу сүзләрне әйтүгә бик кыен. Әмма әйтми дә кала алмый. Ул барысын да ачыклап китәргә тиеш. Бер генә көнгә китми бит. Бераздан торганнан соң егет дәвам итте. Җәмилә, син минем өчен тугансың. Мин сиңа бер күрүдә гашык булдым. Ашыкма, тыңлап бетер. Мин бүген төнге вагон белән сугышка китәм. Хәзер минем арттан машина кайтып җитәчәк.
Син мине көтәргә ризамы? Мондай сүзләр ишетергә әзер булмаган Җәмилә баштан исәнгрәп калды. Аннан соң үзен утка салган сүзләренең чын булуына шикләнмичә, егетнең куенына сеңде. Бөтен тәне ут кебек кызган, дер-дер калтырап торган кыз: "Мин риза. Күпме көтәргә кирәк булса да көтәрмен", дип пышылдады. Егет кызның иреннәреннән суырып үпте. "Сөюем чын, үзеңне сакла, бәгърем", дип пышылдады. Бер мизгелдә олыгаеп киткән кыз мәңгелек сөю утынында янашаган аңлап: "Минем дә сөюем чын, шикләнмә", дип егеткә сарылды. Шуннан артыгы булмады. Җаннар сөйгәндә тәннәр дәшми икән. Авыл артындагы имән агачына сөялеп елый-елый, гүзәл кыз Җәмилә яулык булгап егетне сугышка озатты. Бер көн генә күргән, кем икәнлеген дә белмәгән, матур сүзләр әйтмәгән, кызның намусына кагылмаган егетнең соңгы сүзләре Җәмиләне үзгәртте. Ул җитдиләнеп китте. Егеттән хат көтеп, хат килсә, кат-кат укып күңелен юатты. Әмма сирәк килә иде бу хатлар, бик сирәк. Җәмилә Җиһангирны юксынды, гел аның турында уйлады. Элегрәк бер тапкыр гына кочып үпкән егетне шулкадәр яратып була дисәләр, кыз ышанмас иде. Була икән бит. Әле ничек кенә ярата. Җиһангирдан сирәк кенә килгән хатлар бөтенләй туктагач, ныклы карарга килеп, әнисе белән саубуллашып, аның фатихасын алган кыз кабат военком янына юнәлде. Бу юлы аны колач җәеп каршы алдылар. 2 ай медсестралар әзерли торган курсларда укып, яра эшкәртергә, бәйләргә, мылтыктан атырга, җирдән шуышып йөргә өйрәнгәч, Җиһангир хезмәт иткән батальонга җибәрүне сорап, кыз үзе теләп ут эшенә китте. Сугыш 2нче елын бара. Бетәргә уйламый да иде.